Алдағы видеозмабыз Соба районының Иләбәр ауыл жерлегендә узган Ойсав Галиев истәлегенә көрәш турниры турында. Батыр егет бу елның 1 майында Украина жерләрендә хәрби операция зонасында хезмәт бурычын үтәгәндә халак була. Спортның көрәш түрендә чыныккан Ойсав Галиевның исемен көрәшчеләр шушы турнир белән дә мәңгеләштерү кирәклеген әйтәләр. Беренче турнирга 6 район көрәшчеләре җыелган иде. Ойсав Галиев безнең хәзер дуга гына көтә. Аның рухын изге сүзләр белән генә шатландыра алабыз. Мөдәррис Казат Гыймранов көрәш турнирын Коръән аятларын укып ачып җибәрде. Батыр белән горурланып, аның гаиләсенә ил көнгә иминлек, күкләргә тынычлык теләп, куллар дугага күтәрелде. Ойсав Айдар улы райондашларын, коллектив, җитәкчеләрен, каләмдәш дусларын бүген менә шулай рәсемнән генә күзәтте. Милләтемнең якты кояшы син дип аның исемен мәңгеләштерделәр. Шигъри юлларда сагыну ачысы, горурлану хисләре, зур җиңүләр истәлеге, диплом, мактау кагазлары. Ойсав инде ул яшьтән көрәш белән шөгыльләнде, спорт белән тәрбияләнде. Алдагы тормышында чын иратлары хас булган хезмәт юлын сайлап, ахыргы көненә кадәр шул хезмәт юлына тугры булып, ахыргы көненә кадәр илебезнең алдында бурычын үтәгән ир егет. Ойсав менә үрнәк егет. Спортта да, әдип буларак та, эштә дә, хезмәттә дә, төрле якта менә үрнәк кешеләр бар. Шулардан үрнәк алып, тырышып матур итеп укырга, матур итеп эшләргә, тырышырга кирәк, әтиниләргә алмаш булып, инде кемдер без Соба районына, кемдер Күкмара, кемдер Татарстанны горурланып яшәргә насип булсын. Аны югалту гаиләсе өчен генә түгел, район, республика өчен зур кайгы. Кыска гына гомерендә ул олы эшләр эшләргә өлгерә. Россия Ичке эшләр министрлыгы идарәсенең Казан шәһәре буенча 6 номерлы Савиново оператив пунктында тикшерүче булудан Соба районы миграция бүлеге җитәкчесенә кадәр хезмәт юлы үтә. Ойсавның әтисе Айдар Галиев улының якты истәлеген мәңгеләштерүче башлангычны хуплый. Ул үзе дә күп тапкырлар республика чемпионы, спорт остасы, 11 тапкыр районның баш батыры булып калган көрәшче. Галиевләр гомумән көрәшчеләр нәселе. Ярышларны ачып, әлемне бер туганнар Айдар, Азат Галиевлар күтәрде. Турнирга Соба, Орча, Мамадыш, Кукмара, Балтач, Теләче районнарының чын көрәш осталары килгән иде. Ярышларның югары дәрәҗәдә узуы өчен янып киеп йөргән Алмаз Зариповның теләкләре чынга ашты. Һәрвакытта без бергә идек, һәрвакытта без аралашайык. Аның инде менә 2 баласы, без семья дуслары идек. 2 баласы күз каршында үсә. Инде көн сайын, күрешкән сайын, өйгә кайткан сайын без Ойсав һәрвакытта истә. Һәм ул шулай булып калачак та. Без инде менә шушындай батыр җегетләр, булган җегетләр, үзеннән соң бик күп эз калдырган җегетләрнең истәлекләре мәңгелек булырга тиеш. Шушы хисаптан инде менә еллык турнир, көрәш турнирын шуңа багышларга дип ният кылдык. Ниятле эш таркалмый диләр. Башлангыч мотор борылыш алды. Күпме спортчылар очрашты, аралашты, келәмдә чын көрәш тантана итте. Ойсавның рухлары да шат булып бу манзараны күзәткәндер. Һәркем бу турнирдан киләсе турнирга кадәр диеп саубуллашты. Эльза Ахмәтҗанова, Райла Галәвина, Ирек Султанов, Татарстан яңалыклары, Соба районы.